Яңа уку елы башлану һәм белем көне белән укучылар, студентлар, укытучылар, ата-аналарны мәгариф һәм фән министры Илсур Һадиуллин да котлады. 1 сентябрьдә Татарстанның 1000 мәктәбе 467 меңнән артык балага үз ишекләрен ача, ә 55219 1 сыйныф укучысы мәктәп ыңгыравын тәүге тапкыр ишетә. Һәр бала һәм әти-әни өчен бу дулкынландыргыч һәм онытылмас вакыйга, чөнки алда аларны кызыклы мәктәп тормышы көтә. 1 сентябрь мәктәпкә укырга баручылар, яшь буында белемгә омтылыш уятучылар, иртән изге теләкләр белән мәктәпкә озатып, кичен яратып каршы алучылар, балаларны мәктәп автобусында исән-имин йөртүчеләр, аларга төшке аш әзерләүчеләр, укучыларны иҗат һәм спорт дөньясына алып керүчеләр, һәр кем өчен зур бәйрәм. Барыгызга да саулык, сәламәтлек, бәхет һәм һөнәри казанышлар телим. Яңа уку елы барлык мәктәп һәм көллият укучыларына, техникум һәм югары уку йортлары студентларына уңышлар һәм шатлык китерсен.